Һәм бүген көннең икенче яртысында Рөстәм Миңнеханов Кама тамагына килде. Ул райондагы кыр эшләре белән танышты, комбайнчылар белән дә аралашып, хезмәт шартлары турында сораштырды. Кама тамагында бөртекләрнең 43% инде җыеп алынган, гектарыннан уртача 30 центнердан артык уңыш чыга. Шулай ук президент районда сыр җитештерүче һәм виноград үстерүче белән дә аралашты. Шулай да инде бүгенге төп игътибар өр-яңа Аргамак җәйге лагеренә иде. Әйдәгез, Рания Абдрахманова репортажын карыйк. Эш корпус, клуб, спорт мәйданчыгы ашхана. Кама тамагы районының гына түгел, республиканың да әле мондый җәйге лагерны күргәне юк. Рөстәм Миңнеханов аның әзерлеген беренче булып бәяләде. Аргамак райондагы беренче балалар сәламәтләндерү лагере. Аны җәй балаларга республика программасы буенча төзиләр. Лагердәге корпусларның исемнәре аерым игътибарга лаек. Аларны төрле елга атамалары белән атаганнар. Әйтик, Кама, Идел, Ак Идел. Әйдәгез менә монысына кереп карыйк. Корпус içinde ise балалар ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Тәрәзәдән Идел белән Кама кушылган җиргә бик матур манзара ачыла. Кама тамагына да өстән карасаң, 2 елга Идел һәм Кама кушыла. Менә шулай ук Аргамакның да 2 канаты сыман. Алар менә монда тоташка. Лагерь җәйге сменалар өчен әзерләнгән. Анда 360 бала ял итә алачак. Ел саен 120-130 бала Кама тамагыннан монда ял итәчәк. Коронавирус пандемиясенә бәйле чикләүләргә карамастан быел Татарстанның шушындый лагерьләрендә 55 мең кеше ял итәр дип планлаштырыла. Балалар һәм яшьләрнең сәламәтлеге, ял итү шартлары республикадагы өстенлекле юнәлешләрнең берсе икәнлегенә президент та басым ясый. В 21 веке в современной России построен лагерь с нуля, так скажем, на открытой площадке. Это не реконструкция, это не капитальный ремонт, который мы производим в других лагерях, которые были построены еще в советское время. Республикада әлеге программа буенча 94 лагерь төзекләндерү планлаштырыла. Әлегә 16-сы әзер. Алар Анапа, Түбән Кама, Чистай, Минзәлә, Тукай һәм башка районнарда урнашкан. Тагын 7 районда эш дәвам итә. 2019-2021 елларга исәпләнгән программа өчен бюджеттан 7 миллиард сум акча тотырга җыеналар. Кама тамагы районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.